Сізні һәм жанатарларығызны шын көңілден құтлыбыз, Бұлғар милли премиясы сізнікі. Мене шондай көтерінкі нотада тапшыруыбыз темамлана. Сізге анықлы сәлемәтлік, жан тынышлығы тілімін, Айсулу Ғабдинова, келесі ұшырашуларға қадар сау болыңыз, мен сізні яратам. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәқдим итә. Қайнар хит, Бұлғар радиосында. Қайнар хит, Бұлғар радиосында. Сенсация! В Казанском цирке долгожданное открытие. С 12 сентября фееричное большое цирковое шоу. Фестиваль «Золотая маска» в Казани представляет «Добрый человек» из Сизуана, театр имени Пушкина, Москва, легендарный спектакль Юрия Бутусова. 5 и 6 октября на сцене Татарского театра имени Камала. Билеты в продаже для зрителей старше 16 лет. Санаторий Шифаласу Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф. Все в порядке? Кожа очень чувствительная, сохнет невыносимо. Попробуй Родовит Актив. Защиту своей кожи от сухости в любую погоду доверяю ему. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292 66 77. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. Внимание, внимание, внимание! Мега Хенд. Одежда и обувь из Европы представляет. Осенний ассортимент уже в продаже и снова мега низкие цены. Добро пожаловать! Адреса магазинов на сайте megahand.ru. Вы начинающий предприниматель? Бесплатная программа наставничества от опытных предпринимателей. Запустите бизнес с нуля всего за 9 недель. Подробности на мойбиз116.ру. КПК «Агрорусь». Здесь ваши сбережения растут. Пайщикам до 7,65% годовых. Можно все проценты сразу. 550 82. Мы решаем задачи и заботимся о каждом. Максимально выгодные условия для вашего бизнеса. Реклама на ТНВ и Болгар-радиусы. Телефоны 843 5 705 100 5 705 095. Онлайн татарча диктант 26 сентябрь сәгать 11-дә ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында туры эфир. Тулырак мәгълүмат диктант.татар сайтында. Яңа сезонда белгілі шәхесләр үзенчәлекле караш. Анда күпме байлык, күпме мөмкинлекләр. Ком сәгате, яңа тапшырулар. Яңа сезонда кабат бергә. Xeyirli gün, hürmetli tamaşaçılar, исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Быел пандемия белән бәйле рәвештә килеп чыккан уңайсызлыклар аркасында ел сайын үткәрелә торган татарча диктант акциясын онлайн форматта уздырырга карар кылынды. Хәзерге вакытта безне бүтән дөнья татарлары карый һәм һәр теләгән кеше онлайн диктант акциясына килеп кушылып, үзенең көчен сынап, белемен тикшереп карый алачак. Бүгін 26 сентябрь күндізгі сағат 11 Татарстан Яңа Гасыр ТНВ Планета телеканалларында туры эфирны башлап җибәрәбез. Татарча диктант акциясы 2015 елдан бирле уздырыла килүче, татар телен үстерүдә зур йогынты ясаучы масштаблы акцияләрнең берсе булып санала.
Tatarcha diktant Bütün Dünya Tatar Yaşları Forumu, Bütün Dünya Tatar Kongresi, Halkara Birligi Boşqarma Komiteti, İdil Boyu Federal Universiteti, Filologiya hem Medeniyet Ara Bağlanışlar Institutu, Yangi Asır Teleradio Kompaniyasi yardımı bilan uyushtirildi. Tatarcha diktant aksiyasi 2014-2020 yillarda Tatariston Respublikasi davlat tillari hem Tatariston Respublikasining boshqa tillarini saqlov, o'rganish ham o'stiruv davlat programmasini amalga oshirish qisalarida o'zdirila boshladi. Birinchi topqir haligi aksiya 2015 yilda Butun Dunyo Tatar Yoshlari Forumi kreativ tatar aktivistlari inisiativasi bilan o'zdirilgan bo'lsa, 2019 yilda aksiya 22 il ham Rossiyaning 50 ga yaqin tubagida yashovchi millatdoshlarimiz qatnashida o'zdi. Natijada Tatarcha diktant auditoriyasi 85 mingdan ortdi. Bu yil Tatarcha diktant aksiyasi bek simvolik o'rinda Tatariston Respublikasining milliy kitobxonasida o'zaq. Tatarcha diktant proyekti 3 ulushga bo'linib o'tkazilajak. Birinchi diktant Tatariston Respublikasi uchun, ikkinchi diktant Rossiya tubaklari uchun, ham uchinchi diktant chet elda yashovchi tatarlar uchun. 3 ulushda 3 turli diktant. Har bir ulushning o'zining diktant o'quvchisi ham diktant yozuvchilari bo'lashadi. Birinchi ulushda Tatariston Respublikasi uchun azirlanib qo'yilgan diktantni nindi maxsus qo'noqlar yozar. Aydagiz, ular bilan tanishing. Ilshad Yunusulu Aminov, Tatariston Respublikasi Davlat Soveti deputati, Yangi Asr teleradio kompaniyasining general direktori. Ilshad Yunus so'nggi orada Yangi Asr telekanali bek ko'p choralarini onlayn formatda o'zdiradi. Nechta o'ylaysiz, mana shu Tatarcha diktant aksiyasi ko'p kishining e'tiborini jalb eta olarmi onlayn ravishda? Menimcha onlayn ravishda hozir ko'pgina kishi rahatlanib qatnashacak bu diktantda, chunki mana biz qo'y bir konsertlarni internet resurslarida ham telekanallarda ko'rsatdik. 100 minglagan prosmotrlar, 100 minglagan kishi qori hozir, chunki onlayn vaqtda mana kishiga aralashuv bo'lsa da kerak. Tatarcha diktant bizni butun dunyo tatarlarini birlashtira ham bir ruhda tarbiyalab etiramiz. Shunga ko'ra kishi ko'p bo'lashaqni ko'rasiz. Albatta bu borsa sanalashaq, ko'pmi kishining diktant yozuvini biz so'ngidan hisoblab ayta olashaqmiz. Lenariya Muslimova, jamoat ishliklisi, Tatariston Respublikasi Davlat Soveti qarshidagi Yoshlar parlamenti a'zosi, Butun Dunyo Tatar Kongressi boshqarma komiteti qarshidagi Butun Dunyo Tatar Yoshlari Forumi raisi. Lenariya, Tatarcha diktant proyekti turida xalqdagi nindi qiziqli faktlarni bilirga tegish. Әлеге 5 yil davomida diktantni aytib ketik geometrik progressiyada o'suvchi proyekt. Har bir tatarning jon hisobini olganda da 10% tatar diktantni yozsa da ul 500 minglik auditoriya. Ham qiziq faktlar deganda bu shunday ishora biz bitindi Tatariston, illar ko'lam, tubaklar ko'lam uyushtiramiz. Bu naq mana bizning tatar jamoat ishliklarin menejment g'ayrati ishora. Chunki menda bor ul bek ko'p qirli. Sen uni uyushtirasың, sen uni ko'rsatasan televizorda, sen kishi chaqirasan, turli usullar bilan sen uni endi bu proyektni uyushtirib chiqarga tegish. Shulay uq aytib o'targa kerak, bu shunday ishora jinsini, yashini qaramasdan da har bir tilovchi haligi ishorada qatnasha oladi. Marat G'utufuli Ahmetov, Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisi o'rinbosari, Tatariston Respublikasi prezidenti qarshidagi tatar tilini saqlov ham o'stiruv masalalari komissiyasi yetakchisi. Marat G'utufuli, so'nggi topqir diktantni qachon yozgan edingiz, xatirlaysizmi? Albatta maktabda endi ul mana bu so'nggi yillarda bu darajada o'tkazila turgan diktantlarda qatnashganim bo'lmadi, qizg'anaman albatta. Maktabda endi onun temalarini hali bek xatirimda tugul. Belgilarini xatirlaysizmi, nechali belgilarini? Men noshar o'qimadim. Benim birinchi o'qituvchim 1-4 sinflarga qadar aniyam edi. Endi aniyimda o'qituvchi bo'lgach begirakda javobli bo'lishga kerak, chunki sinfdagi barliq bolalar, yurtdoshlar menga qaraylar, bet endi o'qituvchi malayin ishlayishikmi ekan deb.
Аннан соң инде югарырак сыйныфларга киткәч, безнең Кенә урта мәктәбе дигән Балтач районындагы мәктәптә без урта мәктәпне тәмамладык. Анда безнең Сәгыйрә апа дигән бик талантлы укытучыбыз бар иде. Ул бик көчле итеп һәм үтемле итеп җиткерә иде безгә татар телен, әдәбиятын. Менә аның биргән дәресләре үтемлеге әле дә хәтеремдә. Татарча диктант акциясе татар телен үстерүдә нинди роль уйный дип саныйсыз? Менә хәзер мин соңгы вакытта инде президентыбызның фәрманы белән шушы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча президент каршындагы комиссия рәисе булып та эшлим бит инде. Бик әһәмиятле дип саныйм, бик кирәк. Инде менә елдан-ел аның анда катнашучыларның саны да арта. Быел әле менә Линария белән сөйләшеп килдек. 100 меңгә тулмас микән дигән шундый хыял белән быелгы менә бу диктант үтәчәк дип инде. Димәк, без үзебезнең менә тарафдарларны 100 меңгә тутырдык дигән сүз бит инде. Инде республикабызда яши торган чит илләрдә һәм төбәкләрдәге исәпкә алмыйча да безнең үзебездә генә дә 2 миллионнан артык татар яши бит инде. Кызганычка каршы татарча аралашуыбыз елдан-ел сүрелә бара. Менә мондый гамәлләр, мондый чаралар һәм башка телебезгә кагылышлы чаралар безгә бик кирәк һәм бик файдалы. Марат Гөлч, үтик, диктант язырга һәм сез дә, дуслар, безгә кушыла аласыз кагазьләрегезне, каләмнәрегезне ала торыгыз. Киттек. Айда. Татарстан Республикасы өчен татарча диктантны татар әдәбияты белгече Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы, язучы Фуад Галимуллин укыячак. Фуад әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр. Исәнмесез? Ассаламу алейкум. Исәнмесез, Фуад абый. Хөрмәтле милләттәшләр һәм татар телендә диктант язарга ниятләгән башка милләтләрдән булган дусларыбыз, һәрберебезгә уңышлар теләп, әйдәгез, эшебезне башлыйбыз. Һәр теләгән кеше безгә килеп кушыла ала, үзегезнең өегездә диктант язып та түбәндәге номерга җибәрә аласыз. Номерлар хәзерге вакытта экранда күрсәтелә. Фуад Галимуллович, рәхим итегез, диктант. Менә күрәсез, мин дә әле кулыма беренче тапкыр бу текстны алам. Текстны бик матур диделәр, җиңел диделәр. Әйдәгез, эшкә керешик. Татарстан Республикасы өчен без Ибраһим Газинең Сыерчыклар әсәреннән өзек сайладык. Ибраһим Зарифулла улы Мингажиев. Проза остасы, тәрҗемәче һәм җәмәгать эшлеклесе. Аның Тургай картаямы икән хикәясе, Алмагачлар чәчәк ата повесте, Онытылмас еллар трилогиясе, Гади кешеләр романы татар прозасының иң гүзәл үрнәкләреннән санала. Малай белә эт, Якташ, Әхмәт бабай, алар өчәү иде кебек әсәрләрендә кешеләрнең горурлыгы, буйсынмаучан табигате һәм көрәш рухы оста күрсәтелә. Хөрмәтле дуслар, текстта менә мин күз төшереп алдым. Берничә авыррак булып тоелган сүзләр очрады. Мәсәлән, инкар сүзе бар. Ул инде бүген көндә яшьләр өчен бик таныш булып бетмәскә мөмкин. Гарәп сүзе инкар, ягъни а белән языла да, ахырда нечкәлек билгесе куела. Ямансылый. Бу инде Муңлана дигәнгә туры килә. Яман сылый. Менә шулай белән 2 тапкыр хәрефе куеп языла. Яман сылый. Мәгънәсен оныттым. Мәгънәсе моңлана. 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 Шыр дигән аваз ияртеме бар. Шыр. Монда 2 хәрефен куярга мөмкин, 3-не дә куйсаң да ярый, хата булмый. Чөнки ул аваз ияртеме генә, мустақил сүз түгел. Шыр. Ул 2 тапкыр кабатлана икән биредә. Шыр. Ишек алдына дигән сүз бар. Бу инде 2 сүздән кушылып язылган кушма сүз, шуңа күрә бергә языла, кушылып языла. Ишек алдына. Биредә Фуат абый К хәрефе урынына Г хәрефе була.
Q-ға әуірілі әйләнә. Біздің татар тілінің қануны бойынша енді ол. Яғни ишек алдына түгіл, ишек алдына. Ишек алдына деп yazсаң да хота болмай. Жоқ, хота еді, Ол шағында икеге айырып язарға. Икеге айырып язарға. Мұстақил етіп, ол шағында. Ишек алдына болса, бір сөзден ғ бола, екі сөзге айырсаң қ бола. Солайдыр, дұрыс аңладым. Һәм сызғырын ғалап деген сөз бар. Сызғырын ғалап. Бұл енді қабатлаулы фиғілләр қолданылған, шақты ауыр. Мұнда сызғырын ғалап. Екі ишекте ы харфі. Сызғырын ғалап. Ондан енді екі тапқыр а екі ишекте yazıла. Бүтән сүзләр менімше ғадәти сүзләр, ауыр болмайшақ. Ирақларда, ауылларда, районларда язушылар сұрау бере алмайлар. Олар берерге мүмкін болған сұрауларны сізден күтәбіз инде. Мәселен, язарға үлгірмәсәгіз тігі яки бұл жүмләні име, яки ниндер сөзні қабатлап әйтуіне сұрасағыз, менімше бірді орынсыз болмас деп ойлайым. Шулай итеп, язуға кірішәбіз. Топлар гүрілтісіне қушылып, яз келді. Язабыз. Топлар гүрілтісіне қушылып, яз келді. Топлар гүрілтісіне қушылып, яз келді. Суғыш һәм яз. Суғыш һәм яз. Бірсін-бірсі инқар иткен шушы ике дұшман бірге жетекләшіп келділер. Бірсін-бірсі инқар иткен. Бірсін-бірсі инқар иткен. Шушы ике дұшман бірге жетекләшіп келділер. Бірге жетекләшіп келділер. Ой. Тәмен ұнытқамын екен, қол білән ішке язарға. Компьютер білән көніккем. Яз өзінің шифалы сулыршы білән табиғатны тіргізді. Яз өзінің шифалы сулыршы білән табиғатны тіргізді. Табиғатны тіргізді. Ағашлар бүрілерін аштылар. Ағашлар бүрілерін аштылар. Турғайлар һауаға көтәрелде. Турғайлар һауаға көтәрелде. Солдатларның талшыққан yüzләре жиңу шатлығынан нурланды. Солдатларның талшыққан yüzләре жиңу шатлығынан нурланды. Жиңу шатлығынан нурланды.
Буш орada biz солдатlar сыйырчыкларның сайравын тыңлап утырабыз. Буш орada biz солдатlar Буш orada biz солдатlar сыйырчыкларның сайравын тыңлап утырабыз. Сыйырчыкларның сайравын тыңлап утырабыз. Үйләребезне сагынабыз. Үйләребезне сагынабыз. Баласы бары, баласын сагынып күрсенә. Баласы бары, баласын сагынып күрсенә. Күрсенә? Баласын сагынып, баласы бары, күрсенә. Күрсенә. Афуйтыңыз, там бір афуйтыңыз. Баласы бары, яғни баласы булғаны деген сөз. Аңладым. Баласы бары. Баласы бары, баласын сағынып күрсенә. Күрсенә. Бір тапқыр іштем. Күрсенә. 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 Сүйгәне бары, сүйгәнін сағынып яман сылый. Сүйгәне бары, сүйгәнін сағынып яман сылый. Иске хатларны шығарып оқыйбыз. Иске хатларны шығарып оқыйбыз. Иске хатларны шығарып оқыйбыз. Карточкалар қарыйбыз. Карточкалар қарыйбыз. Иске хатларны шығарып оқыйбыз, карточкалар қарыйбыз. Сыйырчыклар құрт ташыйлар, бала туйдыралар. Сыйырчыклар құрт ташыйлар. Бала туйдыралар. Бала туйдыралар. Кайчан гына карама, я әтиләре, я әниләре атылып кайтып җиткән була. Кайчан гына карама, кайчан гына карама, я әтиләре, я әниләре атылып кайтып җиткән була. Атылып кайтып җиткән була. Алып кайткан азыкны әти-әни буларның авызларына түйә дә шыр дип кычкырып яңадан китеп бара. Алып кайткан азыкны әти-әни буларның авызларына түйә дә буларның
Ağızlarına tüye tüye de şır deyip kışkırıp yonadan kitip bara. Bir qorangıdan ikinci qorangıga xatli şulay üzlüksüz uşa, üzlüksüz taşı, oşata, üstevine şır deyip yuatıp kiterge de unutmay turgan bu ata bilen onanın halden tayıp yığılmağına min şoklar qatam. Bir qorangıdan ikinci qorangıga xatli bir qorangıdan ikinci qorangıga xatli şulay üzlüksüz uşa, şulay üzlüksüz uşa, üzlüksüz taşı, üzlüksüz taşı, oşata, üzlüksüz taşı, oşata, üstevine şır deyip yuatıp kiterge de üstevine şır deyip yuatıp kiterge de unutmay turgan, yuatıp kiterge de unutmay turgan bu ata bilen onanın halden tayıp yığılmağına min şoklar qatam. Min şoklar qatam. Galamet uzun cümle buldu bu. Elbette bir kavur buldu bu. Kollarını, parmaklarını seketip alırız. Bir Kur'an'da Şoklar qatam degende harfi birovuna mı ikövme? Birgine. Min şoklar qatam. Şok qatam. Min şoklar qatam. Min de gerektir. Birinci iyicekte o bulsa şulay bit. Yaki ö bulsa o bulganda aldağı iyiciklerde mesela ulular şulay bit. Ü bulsa birinci iyicekte aldağı iyiciklerde avazı. Mesela üzlüksüz. Üzlüksüz. Şunday sözler uşura yaşak. Uşurada da indi o. Devam ettiremiz. Bir tapqır tün urtaları bulgandır. Bir tapqır tün urtaları bulgandır. İşlep otura idik. İşlep otura idik. İşlep otura idik. Kinet tuşem işlep tüşe başlagan kebek buldu. Kinet tuşem işelip
düşe başlagan kebek buldu. İşlep otura idik, kinet düşem işilip düşe başlagan kebek buldu. İşilip düşe başlagan kebek buldu. Tereze piyalaları şeşirep idenge kuyuldular. Tereze piyalaları şeşirep idenge kuyuldular. İdenge kuyuldular. İrten bit yuvarga deyip işik aldına çıksak, yurtubuzның kərnizi umurulup düşkən. İrten bit yuvarga deyip işik aldına çıksak, İrten bit yuvarga deyip işik aldına çıksak, yurtubuzның kərnizi umurulup düşkən. Yurtubuzның kərnizi umurulup düşkən. Yurtubuzның kərnizi umurulup düşkən. İrten bit yuvarga deyip işik aldına çıksak, yurtubuzның kərnizi umurulup düşkən. Kərnizdəki sıyırışıq uyası jirdə kirpiş orasında aunap yata. Kərnizdəki sıyırışıq uyası Kərnizdəki sıyırışıq uyası sıyırışıq uyası jirdə kirpiş orasında aunap yata. Jirdə mi, jirgə mi? Jirdə. Jirdə. Kərnizdəki sıyırışıq uyası jirdə kirpiş orasında aunap yata. Əniləri көңілсізгіне сызғырын қалап үй қиығында ұтыра. Әнилері көңілсізгіне сызғырын қалап үй қиығында ұтыра. Қиығында? Үй қиығында ұтыра. Әнилері көңілсізгіне сызғырын қалап үй қиығында ұтыра. Қиығында? Қиығында. Қиық. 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 Үй қиығында. Anladım. Başın bұрып, бізге таба қарай, güya ол бізден ярдәм күтә. Başın bұрып, бізге таба қарай, güya ол бізден ярдәм күтә. Ni kadar hizmet erem gitti. Ni kadar hizmet erem gitti.
Ne kadar hizmet erem gitti. Ne kadar ona muhabbeti, yürek jılısı, akıl hem muskul kuşu jilge uçtu. Ne kadar ona muhabbeti. Ne kadar ona muhabbeti. Yürek jılısı, yürek jılısı, akıl hem muskul kuşu, akıl hem muskul kuşu jilge uçtu, jilge uçtu. Ne kadar ona muhabbeti, yürek jılısı, akıl hem muskul kuşu jilge uçtu. Dünyada yanadan zor soğuş utu kabınsa, dünyada yanadan zor soğuş utu kabınsa, dünyada yanadan zor soğuş utu kabınsa, küpme onanın muhabbetin, küpme onanın muhabbetin, küpme, küpme onanın muhabbetin, balağa tükken yürek kanın, balağa tükken yürek kanın, erem iteşek, erem iteşek. Dünyada yanadan zor soğuş utu kabınsa, küpme onanın muhabbetin, balağa tükken yürek kanın, erem iteşek. Şunun bilen tekst tamamlandı. Demek hazır siz özünüz yazganlarını gözetip, meni pek ihtibar bilen tınlıysiz. Qabat okuyayım. İbrahim Gazi, Sıyırşıklar. Toplar gürültüsüne koşulup yaz geldi. Soğuş hem yaz. Birsin birsi inkar etken şuşu iki düşman birge jitekleşip geldiler. Yaz özünün şifalı suluşu bilen tabiatını tirgizdi. Ağaçlar bürülerin açtılar. Turgaylar havaga köterildi. Soldatlarının talşıkkan yüzleri jiңu şatlığından nurlandı. Буш arada biz soldatlar sıyırşıklarının sayravın tınlap oturabız. İlerimizni sağınabız. Balası barı, balasın sağınıp kürsüne. Süygeni barı, süygenin sağınıp yamansılıy. Eski hatlarını çıkarıp okuyubuz. Kartışkılar qarıyubuz. Sıyırşıklar kurt taşıylar, bala tuydıralar. Kayşangına korama, ya etileri, ya enileri atılıp qaytып жеткен bular. Alıp qaytkan azıqны eti eni bularının avuzlarına tüye de şırr dip kışkırıp yanadan kitip bara. Bir qarangıdan ikinci qarangıga hatli şulay üzlüksüz uşa, üzlüksüz taşı, oşata. Üstevine şırr dip
юатып китерге дә онытмый торган бу ата белән ананың хәлдән тайып егылмауына мин шаклар катам. Бер тапкыр төн урталары булгандыр. Эшләп утыра идек. Кинәт түшәм ишелеп төшә башлаган кебек булды. Тәрәзә пиялалары шәшерәп идәнгә куелдылар. Иртән бит юарга дип ишек алдына чыксак, йортыбызның кәрнизе умырылып төшкән. Кәрниздәге сыерчык оясы җирдә кирпич арасында аунап ята. Әниләре күңелсез генә сызгырынгалап үй кыегында утыра. Башын бурып безгә таба карый, гүя ул бездән ярдәм көтә. Никадәр хезмәт әрәм китте. Никадәр ана мәхәббәте, йөрәк җылысы, акыл һәм мускул көче җилгә очты. Дөньяда яңадан зур сугыш уты кабынса, күпме ананың мәхәббәтен, балага түккән йөрәк канын әрәм итәчәк. Шушының белән тәмам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Фуат Галимович, бик зур рәхмәт сезгә. Ярар. Рәхмәт сезгә. Угылыгыз өчен килүегез өчен. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунаклар. Без диктантларны җыеп алабыз, нәтиҗәләрне сезгә шулай хәбәр иттербез. Хөрмәтле телеэкраннар каршында утыручы тамашачыларыбыз, сез дә үзегезнең диктантларыгызны хәзер үк экранда күрсәтелгән номерга җибәрә аласыз. Диктантлар татар теле белгечләре тарафыннан тикшереләчәк һәм нәтиҗәләр diktant.tatar сайтында басылып чыгачак. Инде Татарстан Республикасы өлешендә диктант язучы кунакларыбыз белән саубулашабыз һәм икенче өлешкә күчәбез. 2019 елда Татарча диктант акциясендә 22 ил һәм Россиянең 50-гә якын төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашты. Быел да чит илдә яшәүче татарлар безнең белән элемтәдә. Экранда Казахстан, Италия, Кыргызстан. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Быел без диктантны 4-нче мәртәбә язабыз. Кыргызстаннан сәламнәр юллыйбыз. Барыгызга да уңышлар телибез. Исәнмесез? Без Италия татарлары. Мин Айгөл. Мин Лилия. Без Италиядә инде 3-нче тапкыр Татарча диктант акциясендә катнашабыз. Сез дә кушылыгыз. Мин Италиядан, мин татарча язам. Исәнмесез, кадерле дуслар. Мин Казахстаннан, Актүбә шәһәреннән. Безнең татар-башкорт үзәге шатлык һәм татар якшәмбе мәктәбе Татарча диктант акциясендә 4-нче тапкыр катнаша. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн. Быел Татарча диктант акциясы онлайн форматта уза һәм безнең белән диктантны меңәрләгән кеше яза. Без исә икенче этапка күчәбез Россия төбәкләре. Кунакларыбызны сәламлыйк. Гүзәл Уразова, Татарстан Республикасының халык Башкортстанның ат казанган артисты. Гүзәл Уразова татар эстрадасының әйдәп баручы җырчыларының берсе. Гүзәл Илдар ел дәвамында Россия төбәкләре буйлап гастрольләрдә йөри. Алар бер ел эчендә 200-дән артык концерт бирә. Һәм шул рәвешле татар телен үстерү, милләтне, халыкны туплау, берләштерү буенча бик зур эш алып бара. Гүзәл, син безнең елына 200-дән артык төбәкләрдә булып өлгерүче җырчыбыз. Әйт әле безгә, Татарстан Республикасында яшәүче татарлар һәм Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар, алар бер-берсеннән аерылалармы? Мин әйтмәс идем. Алар
айрылу түгел, алар шул хәтлем бердәм дияр идем мин. Алар шул хәтлем Казаныбызга, мәркәзебезгә, Татарстаныбызга карап, шул хәтлем сокланып, яратып, һәм дә инде кая гына яшәмәсәләр дә үз телләрен, диннәрен саклап яшиләр. Шуңа күрә алар үзләрен горурлык хисе белән яшиләр дияр идем. Һәрбер төбәктә. Һәм әйтләр бит төбәкләрдә яшәүчеләр җырга моңа тагы да катырак тартыла дип. Бу дөрес, әйме? Ансы дөрес. Мин әйтер идем әле күбрәк тә телне саклаучылар алар безнең. Менә төбәкләрдә, еракларда яшәгән татарларыбыз. Һәм алар менә залга килгән кешеләр сагынып, безнең сәнгатебезгә сусап, җырларны яратып, оныттырмыйча балаларга тапшырып, балаларны шушы залларга китерүче, алар саклап калучы безнең менә шушы телебезне. Шуңа күрә алар инде бигрәк тә сусап көтеп торалар концертларыбызны. Язгөл Исәндәүләтова, Татарстан Республикасындагы Башкорт Курултайының яшьләр канаты җитәкчесе. Язгөл мәктәптә башкортча укуына карамастан үзлектән татар теле дәресләре белән шөгыльләнгән. Татар әдәбияты язучылары үзләренең әсәрләре аша кызга телне камилләштерергә ярдәм иткән. Язгөл татарча әсәрләр укырга, татар концерт чараларына йөрергә бик ярата. Кемне Язгөл менә сине без ел сайын татарча диктант акциясендә күрәбез, ел сайын киләсең, язасың. Син Башкортстанда укыган кыз буларак, башкортча укыган кыз буларак, сиңа татарча диктант язуы авырдыр бит? Еңелдән түгел, ләкин икенче ел рәттән килгән кеше буларак әйтә алам, телдәр охшаш, тугандаш халыктар, шуның өчен диктант язуы улай ук авыр түгел. Уңышлар телибез сиңа. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, халыкара һәм бөтен Россия конкурслар лауреаты, Созвездие йолдызлык бәйгесенең гран-при иясе, Рәшит Вахапов исемендәге бәйге лауреаты, Голос дети проектының финалисты. Сәйдә татар чараларының барысында да диярлек актив рәвештә катнаша килә. Ул үзенең җырлары белән татар теле үсешенә өлешен кертеп, татар халкы татар теле өчен җан ата. Сәйдә, безгә дөресен әйт әле, син мәктәптә укыганда татар теленнән диктантларны ничәлегә яза идек? Бик кызык сорау, рәхмәт. Татарча диктантларны мин 5-4 була иде, 4-4 була иде, ләкин эшле булмый иде. Беләсезме, шундый гап-гади хаталар иде. Мәсәлән, сүздә хәрефне оныта идем язырга. Булгалы инде, әлбәттә, хаталарсыз булмый, ләкин без барыбер тырышабыз елдан-ел үзебезнең телебезне камилләштерергә. Хәзер барыбыз да диктант язу эшенә керешәчәкбез. Инде нәтиҗәләрне сез diktant.tatar сайтыннан карап белә алачаксыз. Диктант яздыртучыбызны бирегә чакырыйк. Россия төбәкләре өчен диктант текстын минем коллегам, журналист, телевизион алып баручы Илдар Кыямов укыячак. Илдар абый, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Онлайн һәм офлайн рәвештә диктант язырга җыенган хөрмәтле шәкертләребез. Барыгызны да кайнар сәламлыйбыз һәм без бик шат, бик канәгать. Илдар абый, без Нәби Дәүлинең яшәү белән үлем арасындагы әсәреннән өзек әзерләп куйдык. Һәм хәзер меңәрләгән тамашачы безнең махсус кунакларыбыз әлеге диктантны язырга әзер. Уңышлар телибез һәм Аллага тапшырып башлыйбыз. Нәби Дәүли, күренекле шагыйрь, прозаик, драматург һәм публицист. Нәби Дәүли катлаулы тормыш юлы үткән шагыйрь һәм язучы. Аның шагыйрь буларак таланты 30-нчы елларда ук ачыла башлый. Зур әдәбият мәйданына ул кырыс тормыш сынаулары аша килеп керә. Нәби Дәүли күп санлы лирик, сәяси публицистик, сатирик шигырьләр, балладалар, Берлинда окоп, авыл дәфтәре кебек күләмле поэмалар, проза әсәрләре, сугыш чорындагы шәхси кичерешләренә нигезләнеп язылган «Яшәү белән үлем арасында» дигән повесте һәм җимерелгән «Бастион» романын иҗат итеп, татар әдәбияты тарихында күренекле урын алган әдип. Нәби Дәүли «Яшәү белән үлем арасында» дигән повесттан үзек. Менә алда кичкенә генә авыл күренде. Дөресрәге кайчандыр авыл булганда, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпайып, шәрә мишләр утыра. Авылда жан әсәре күренми. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кичкенә генә кыз килеп чыкты. Әбинең кулында чиләк, кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да, әбинең чиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады һәм әби белән кызны куарга тотынды. Әби тиз генә китмәде.
Яулығының чите белән күзләрен сөртә-сөртә, улларым, балакайларым, бер Ходай гына сезне коткарсын инде, диде. Бу карт ананың сүзләре әле дә минем исемдә. Бүген дә аның кайгылы йөзе күз алдымда тора. Рус анасы безгә үзенең иң соңгы ярдәмен күрсәтергә теләде. Бәлки, икенче көнне ул үз өенең кисәүләре өстендә ятып үлгәндер. Аның туфрагы каршында мин бүген башымны иям. Кайда син, нәни кыз? Мин сине әгәр бүген очратсам инде танымам. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Синең нәни кулларыңнан без су эчә алмадык, ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч, күпме шатлык кичердек. Без туган илдә онытылмаган идек. Менә шушындай бик күркәм, бик матур гына текст. Диктант язарга керешер алдыннан авыр дип тоелган сүзләрне сезгә әйтеп чыгасым килә. Минем уйлавымча, авыр сүзләр монда юк. Менә ул берничә сүз. Дөресрәге, кабер, һәм өченче сүз онытылмаган, не преданы забвению, не забыты, онытылмаган. Минем уйлавымча, текст бик авыр түгел, матур гына язып чыгарбыз. Барыгыз да әзер булса, мәктәптә укылган программаларны искә төшереп, иштән генә бисмиллаларны әйтеп, әйдәгез керешик. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә алда кичкенә генә авыл күренде. Мин әлбәттә интонация белән сезгә ярдәм итәргә тырышырмын, анда инде тыныш билгеләре булачак. Язып өлгердек. Дөресрәге, кайчандыр, тагын бер кат. Менә алда кичкенә генә авыл күренде. Алга таба киттек. Дөресрәге, кайчандыр авыл булганда Дөресрәге, кайчандыр авыл булганда хәзер инде нигезе генә калган утырып. Хәзер инде нигезе генә калган утырып. Өлгердегез? Алга таба киттек. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында монда игътибарлы булыгыз. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында нәрсә күрәбез? Хәзер шуны чагыштырып әйтәчәк автор. Кабер ташлары кебек тырпайып, кабер ташлары кебек тырпайып, алга таба тасвирлый автор, шәрә мишләр утыра. Тагын укыйм. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпайып, шәрә мишләр утыра. Алга таба, авылда жан әсәре күренми. Өлгердек? Фикер үзгәрә. Колонна килеп җитәрәк, ягъни икенче әйбергә күчтек. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кечкенә кыз килеп чыкты. Колонна килеп җитәрәк, өлгердегез, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан
Bir әби белән bir кечкенә генә кыз килеп чыкты. Өлгердек. Килеп чыкты бит. Әбинең кулында шиләк. Монда ихтибар. Әбинең кулында шиләк. Ә кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Шул көйләме? Шул көйләме? Ничекме? Шул ук җөмләме? Юк, икенче җөмлә. Тоткан иде дигәч интонация бетте. Тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Менә бу бер бүтән. Менә алда катлаулы җөмлә. Укыйммы? Әзер булыгыз. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да, әбинең шиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады һәм әби белән кызны куарга тотынды. Инде яңадан язабыз. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да, әбинең шиләген тибеп аударды. Бер вакыйга булды. Хәзер икенче вакыйганы тасвирлыйбыз. Аударды. Аударды. Әбинең шиләген аударды. Тибеп аударды. Нә бай? Опа. Так. Кызның кулыннан кружканы алып, кружканы алып, güzel, кружканы алып, аяк астына салып таптады. Аяк астына салып таптады. Әле җөмлә бетмәде. Һәм әби белән кызны куарга тотынды. Һәм әби белән кызны куарга тотынды. Вакыйгалар үстерелеше дәвам итә, алга таба тыңлыйбыз. Әби тиз генә китмәде. Алга таба безнең сөйләм үзгәрә, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә. Парлы сүз. Сөртә-сөртә. Әби нәрсә ди? Улларым, балакайларым. Улларым, балакайларым, ди әби. Туйгылы сүз әйтә. Bir Xuday gına sizni qutqarsın indi. Bir Xuday gına sizni qutqarsın indi, dedi. Мәктәп программасын искә төшерегез, тагын бер тапкыр бу җөмләне укып чыгам. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә, улларым,
балақайларым, бір Құдай ғана сізні құтқарсын инде, дейді. Тойғылы жөмле екенін ұнытмайсыз инде, әбейінің індәшінде. Алға таба кеттік, вақиғалар тағын өзгері, fikir өзгері. Bu қарт ананың сөзлері әлі де менің есімде. Bu қарт ананың сөзлері әлі де менің есімде. Автор битімде еллар ұзға жаза. Әлі де менің есімде. Үлгірдік ме? Бүгінде оның қайғылы yüzі, бүгінде оның қайғылы yüzі көз алдымда тұра. Бүгінде оның қайғылы yüzі көз алдымда тұра. Рус анасы бізге өзінің ең соңғы ярдәмін көрсәтірге тіләді. Рус анасы бізге өзінің ең соңғы ярдәмін көрсәтірге тіләді. İxtibar, belki. İkinci günü ul üz üyünün kisevleri üstünde yatıp ölgendir. Belki. İkinci günü ul üz üyünün kisevleri üstüne yatıp ölgendir. Fikirleri devam ete. Үлгірдік ме? Оның туфрағы қаршында мен бүгін башымны ием. Оның туфрағы қаршында мен бүгін башымны ием. Алға таба ихтибар, cümlenin мәғінесі өзгері, fikirinin. Қайда сен, нәни қыз? Қайда сен, нәни қыз? Мен сені әгер бүгін ұшыратсам, мен сені әгер бүгін ұшыратсам, инді танымам. Шулай да мен сені ұныта алмайм. Шулай да мен сені ұныта алмайм. Девам етеміз, жазып үлгірдік. Әгер исән болсаң, шарт фиғыл келе. Әгер исән болсаң, бәхетлі яша, аппағым. Автор тұйғылы сөз білән індәшә героина. Әгер исән болсаң, бәхетлі яша, аппағым, деп әйтәу. Соңғы жүмлелерге жетеміз. Сенің нәни қолларыңнан біз су іше алмадық. Сенің нәни қолларыңнан
Biz su içe almadık. Lakin biz ul ağır minutlarda sizni ko'rgach ko'pmi shodlik kechirdik. Hem ihtibar so'nggi jumla. Biz tuğan ilde unutulmagan idik. Bu indi avtorning mana shu asirlikda bo'lgan avtorning bütün tuyg'ulari shu jumlaga solingan, shuna ihtibar etingiz, ul tanish belgilarida chog'la. Biz tuğan ilde unutulmagan idik. Tuğan ilde unutulmagan idik. Buldu? Barıгызda yazып үлгердегез. Дагы бер тапкыр укыйм. Яңадан мәктәп программасын искә төшереп, укытучы апа диктовать иткән вакытларны хәтергә алып, мөмкин булган хаталарыгызны бәлки төзәтерсез, шуңа күрә игътибарлап тыңлагыз. Укыйм, игътибар. Менә алда кичкенә генә авыл күренде. Дөресрәге, кайчандыр авыл булганда, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Гади сөйләм юлы белән әйтәптер. Янып, күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпайып, шәрә мичләр утыра. Авылда жан әсәре күренми. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кичкенә генә кыз килеп чыкты. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да, әбинең чиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады һәм әби белән кызны куарга тотынды. Әби тиз генә китмәде. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә, улларым, балакайларым, bir Xuday gına sizni qutqarsın indi, deydi. Bu qarт ananın sözləri әлі də mənim isimdə. Bugün də onun qayğılı yüzü göz aldımda tura. Rus anası bizə özünün ən soңғы ярдәмен күрсәтергә теләде. Бәлки, ikinci günü ул үз өйінің кисәүләре üstünə ятып үлгәндер. Onun туфрагы каршында мин бүген башымны иям. Кайда син, нәни кыз? Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Синең нәни кулларыңнан без су эчә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч күпме шатлык кичердек. Без туган илдә unutulmagan idik. Tamam? Бик зур рәхмәт, Илдар әфәнде. Рәхмәт килүегез өчен, бик зур рәхмәт кунаклар. Диктантларны җыеп алабыз. Нәтиҗәләр 30 көн дәвамында тикшерелгәннән сезгә хәбәр ителәчәк. Диктантны татар теле белгечләре тикшерәчәк. Һәм дуслар, сез шулай ук үзегезнең язган диктантларыгызны экранда күрсәтелгән номерга хәзер үк җибәрә аласыз. Нәтиҗәләр diktant.tatar сайтында эленәчәк. Җыябыз. Барлык катнашучыларга, безнең йолдызларыбызга рәхмәт. Бик тыңлаучан шәкертләр булдыгыз. Мин бик канәгать, мәмнүн булдым. Бер авыр сүз әйтим әле, мәмнүн булдым. Һәм әлбәттә инде безне онлайн рәвештә караучы милләттәшләребезгә дә барысына да уңышлар телим. Үзебезнең телебезне, милләтебезне онытмыйк, яратыйк. Һәм әлбәттә Нәби Дәүлинең Яшәү белән үлем арасында дигән повестен һичшиксез сез алып укыячаксыз. Моннан тыш аның башка бик күп әсәрләре бар. Агат дигән хикәяләре, Кояшлы юл, Яшьлеккә юл,
Җимерелгән бастион һәм башка әсәрләре. Ул гына түгел, татар әдәбияты ул гомумән бик киң. Мөхәммәд Абил Мәһдиевне дә, Аяз Гыйләҗевләрне дә, Әмирхан Еникиләрне дә барысын да укырга һәм белергә кирәк. Исән-имин булыгыз. Һәм татарча диктант проекты бу әсәрләрне, бу язучыларны кабаттан безнең исебезгә төшерде. Рәхмәт. Татарстан Яңа гасыр телеканалында туры эфир дәвам итә. Без бүген бергәләшеп онлайн форматта татарча диктант акциясын уздырабыз. Алда чираттагы этап, чираттагы өлеш, чит илләр. Исәнмесез, хәерле көннәр. Студияга чакырылган кунакларыбыз да махсус әлеге өлешебезгә чит илләр өлешенә туры килеп тора. Ни өчен икәнлеген хәзер аңларсыз, әйдәгез алар белән танышып үтик. Айзат Минхаҗи, каллиграф, Мимар Синан Гүзәл сәнгатьләр университетының сәнгать тарихы бүлегенең 3нче курс студенты. Каллиграфия буенча халыкара һәм Россия күләм конкурслар җиңүчесе. Айзат безнең гарәп графикасын яхшы белә. Шулай хәзер диктантны әгәр дә яздыра башласак, ул заман әлиф хәрефләре белән дә һәм гарәп имләсе белән дә язып күрсәтә ала. Айзат, авыр эшме бу? Менә шуның хәтле каллиграфияны төптән белү өйрәнү. Мин 11 яшымда шөгыльләнә башладым каллиграфия белән. Шуңа инде хәзер ничектер күнеккәнмендер. Авыр дип әйтә алмыйм. Кызыксынудан башланган барысы да. Хәзер шулай дәвам итә бара. Димәк, теләк булса, максат булса, өйрәнә ала кеше. Әйе, әлбәттә. Ничә яшьтән өйрәнә башларга кирәк? Кеше никадәр иртәрәк шөгыльләнә башласа, шуның кадәр яхшырак була. Ну, һәр эштәгечә инде бу. Әйе, әлбәттә. Айзат, бик зур рәхмәт. Инде без Базарбайга күчәбез. Базарбай безнең татар диктантын гарәп имләсендә язачак. Базарбай Бикшәнтәев, Кытайдан күчеп килгән татар егете, җырчы, халыкара бәйгеләр лауреаты. Базарбай татар телен камилләштерү өстендә һәр даим эш алып бара. Татар әдәбиятын укый, татар газета журналларын алдыра. Татарча тапшыруларны бик яратып карый һәм үзе дә телевизион тапшыруларда актив катнаша. Базарбай, күрсәт әле язып, ничегрәк була? Мәсәлән, татарча диктант дип язып күрсәт әле безгә. Хәзер менә Айзат достыбыз әйтә, татарча гарәп иероглифлары буенча 11 яшьтән өйрәндем дип. Безнең Кытайдагы татарлар инде 2-3 буын дип уйлыйм, гарәп иероглифлары буенча татарча язулар язды. Хәзерге көндә генә ул әзәйп бара дип әйтсәк була. Безнең вакытка кадәр татар хәрефләре шушындый язулар белән язылды. Лилия Камилова, халыкара татар кызы 2019 бәйгесе җиңүчесе. Тумышы белән Үзбәкстаннан. Хәзерге вакытта Казан Милли тикшеренү технология университеты студенты, полиграфист. Игътибар итегез, кунагыбыз Лилия бүген җиңүче хәситәсендә. Лилия, күкрәгеңне алга чыгарып күрсәт безгә әлеге хәситәне. Тәбриклибез сине җиңүең белән. Һәм Үзбәкстанда туып үскән кыз буларак әйт әле безгә, Үзбәкстанда татар телен өйрәнәләрме? Үзбәкстанда татар телен өйрәнәләр. Чөнки анда татарлар бик күп. Безнең менә мин үзем, мине әби белән бабай инде тәрбияләделәр. Алар мине балачак чактан татар теленә өйрәтеп үстерделәр. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Чөнки бу горурлы дисәм була. Шушы татар телендә сөйләшеп, язу белеп, шуңа аларга бик рәхмәтлемен. Ни дәрәҗәдә яхшы белүегезне хәзер менә диктант яздырып тикшерәчәкбез Алла берсә. Һәм сезне генә түгел, онлайн рәвештә безгә бөтен барлык теләгән кеше килеп кушыла ала. Хәзер үк ак кагаз бит алыгыз, үзегезнең исем, фамилиягезне һәм кайдан икәнлегегезне теркәп куегыз. Һәм әлеге диктантыгызны менә шушы экраннарда күрсәтелгән телефон номерына җибәрергә кирәк булыр. Нәтиҗәләрне исә 30 көн дәвамында диктант татар теле белгечләре тарафыннан тикшерелгәннән соң diktant.tatar сайтына элеп куячаклар. Без барыбыз да әзер диктант укучыны бирегә чакырыйк. Майами, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Вашингтонны иңләп буйлап йөреп чыккан җырчы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Филүс Кахыров бүген диктант укучы ролендә. Хәерле көн, Гөлназ. Филүс, сәлам. Хәерле көн. Егетләр, кызлар. Һәм инде hello, my friends. Сәлам чит илләргә дә. Филүс,
ничек сиңа чит ил татарлары, нәрсә күңелеңә кереп менә истә калды? Күңелдә калгандары, әлбәттә, безнең милләттәшләребез анда сагынып яши. Үз җирен сагына, үз телен, үз моңын сагына, үз җырларыбызны сагына. Шуңа күрә дә, әгәр дә инде халык җырларын, әгәр дә безнең ретро җырларны җырласаң, алар бигрәк тә яратып кабул итәләр ул җырларны. Һәм иң мөһиме, алар безнең телебездә сөйләшәләр һәм телне саклап калганнар инде ничәмә йөз еллар дәврендә. Бәлки махсус татарча диктант проекты өчен бер кичкенә генә капелла менә безне хәзер күпме чит ил татарлары күзәтә, карый һәм алар теге ах итеп диктантка хисләнеп тотынсыннар өчен. Ну, бу җырны белмәгән татар кешесе юктыр. Ул инде безнең классик әсәребез, әйме шуның припевын гына булса да җырлап үтеп китәм. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам, дусларыма җырлар өчен җырыңны атып Филюс, хәзер җырлардан диктантка күчербез. Син бүген милләттәшләребезгә Афзал Шамовның Үзелгән кыллар хикәясеннән үзек укырсың. Әфзал Шамов, татар язучысы, педагог, публицист, журналист. Аның 20-нче еллар татар авылы тормышына багышланган Рәүфә, гражданнар сугышы чоры героикасына бәйле Днепр буенда, бер мәхәббәт турында, совет тормышы шартларында гаилә кору һәм башка әхлакый мәсьәләләрне яктырткан ана, госпитальдә, туйда кебек повесть һәм хикәяләре 20-30 еллардагы татар әдәбиятының сәнгатьчә югары дәрәҗәдә эшләнгән матур үрнәкләре булып санала. Ул язган хикәяләр рус, венгер, казак, чуаш, башкорт һәм башка телләргә тәрҗемә ителәләр. Хөрмәтле дуслар, диктантны авыр сүзләрне билгеләүдән башлыйбыз. Зәгыйф, зәгыйф, биләгәннән били, биләгәннән били, өметсезләнеп, өметсезләнеп. Өзелгән кыллар хикәясеннән үзек. Ул кичне фронттан айруча күңелсез хәбәр килде. Күземә йокы кермәде. Ниндидер ташландык бер сарайда бөркүдән һәм авыр уйлардан йоклый алмый газапланып ятканнан соң урамга чыктым. Урам буш һәм тын иде. Үз-үземне кая куярга белмичә, ачынып тротуар буйлап киттем. Патрульләр берничә мәртәбә туктатып пропуск сорады. Күпме йөргәнмен, хәтерләмим. Ничектер тар гына бер тыкрыкка барып чыктым. Шунда кинәт тынып калдым. Каяндыр әкрен генә, зәгыйф кенә булып скрипка тавышы ишетелә иде. Башта мин юк кулакларыма ышанмадым. Саташам дип торам. Безнең ки бит бу, татар көе, әллүки. Мин аның әкрен генә, зәгыйф кенә чыккан моңы агышына бирелеп, дөньядагы барлык нәрсәмне оныттым. Берничә минут шулай басып тордым. Көй берничә тапкыр кабатланды. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Мин ниндидер эчке көчкә буйсынып, аны эзләп, ишек алдына кирип киттем. Ләкин ул анда, мин кергәч, кинәт югалды. Яңадан урамга атылып чыктым. Инде ул урамда ишетелми иде. Югалды, дидем мин өметсезләнеп. Югалды. Юк. Югалмаган икән, ул яңадан яңгырый башлады. Хөрмәтле дуслар, инде хәзер диктантны яза башлыйбыз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Мин инде бик ашыгып укырга тырышмамын. Башлыйк. Үзелгән кыллар хикәясеннән үзек. Ул кичне фронттан айруча күңелсез хәбәр килде. Ул кичне фронттан айруча күңелсез хәбәр килде. Күземә йокы кермәде. Күземә
Йоқы кірмәді. Күзіме йоқы кірмәді. Ниндидер ташландық бір сарайда бір күден һәм ауыр уйлардан йоқлый алмай ғазапланып ятканнан соң урамға шықтым. Ниндидер ташландық бір сарайда bir күдән һәм авыр уйлардан йоқлый алмый ғазапланып ятканнан соң урамға шықтым. Урам буш һәм тын иде. Урам буш һәм тын иде. Үз-үземне кая куярга белмичә, ашынып тротуар буйлап киттем. Үз-үземне кая куярга белмичә, кая куярга белмичә, ашынып тротуар буйлап киттем. Үз-үземне кая куярга белмичә, ашынып тротуар буйлап киттем. Патрульләр берничә мәртәбә туктатып пропуск сорады. Патрульләр берничә мәртәбә туктатып пропуск сорады. Патрульләр берничә мәртәбә туктатып пропуск сорады. Күпме йөргәнмен, хәтерләмим. Күпме йөргәнмен, хәтерләмим. Ничектер тар гына бер тыкрыкка барып чыктым. Ничектер тар гына bir тыкрыкка барып чыктым. Ничектер тар гына bir тыкрыкка барып чыктым. Үлгерәсезме? Шунда кинәт тынып калдым. Шунда кинәт тынып калдым. Шунда кинәт тынып калдым. Каяндыр әкрен генә, зәгыйф кенә
булып скрипка тавышы ишетелә иде. Каяндыр әкрен генә зәгыйф кенә, бу безнең авыр сорауларыбызның, авыр сүзләребезнең берсе, зәгыйф кенә булып скрипка тавышы ишетелә иде. Башта мин кулакларыма ышанмадым. Башта мин кулакларыма ышанмадым. Башта мин кулакларыма ышанмадым. Саташам дип торам. Саташам дип торам. Безнең көй бит бу. Безнең көй бит бу. Татар көйе. Әллүки. Мин аның әкрен генә, зәгыйф кенә чыккан моңы агышына бирелеп, дөньядагы барлык нәрсәмне онытып, берничә минут шулай басып тордым. Мин аның әкрен генә зәгыйф кенә чыккан моңы, зәгыйф кенә чыккан моңы агышына бирелеп. Үлгерәсезме? Дөньядагы барлык нәрсәмне оныттым. Берничә минут шулай басып тордым. Көй берничә тапкыр кабатланды. Көй берничә тапкыр кабатланды. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Игътибар итсәгез, безнең икенче авыр сүзләребез яңгырый. Биләгәннән били дигән сүз. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Мин ниндидер эчке көчкә буйсынып, аны эзләп ишек алдына кирип киттем. Мин ниндидер
Мин ниндидер ішкі күшкә буйсынып, ішкі күшкә буйсынып, ішкі күшкә буйсынып, аны izlәп, ишек алдына кіріп киттім. Ишек алдына кіріп киттім. Мен ниндидер ішкі күшкә буйсынып, аны izlәп, ишек алдына кіріп киттім. Ләкин ул анда мин кергәч кинәт югалды. Ләкин ул анда мин кергәч кинәт югалды. Кинәт югалды. Ләкин ул анда мин кергәч кинәт югалды. Яңадан урамга атылып чыктым. Яңадан урамга атылып чыктым. Яңадан урамга атылып чыктым. Инде ул урамда ишетелми иде. Инде ул урамда ишетелми иде. Инде ул урамда ишетелми иде. Югалды, дидем мин өметсезләнеп. Югалды. Тагын игътибар итәбез, безнең өченче авыр сүзләребезнең берсе өметсезләнеп. Югалды, дидем мин өметсезләнеп. Югалды. Югалды, дидем мин өметсезләнеп. Югалды. Юк, югалмаган икән, ул яңадан яңгырый башлады. Юк, югалмаган икән. Ул яңадан яңгырый башлады. Үлгердегезме? Бетте, хәзер инде янадан бер укып чыгам. Тикшерегез. Хаталарыгыз бармы? Тыныш билгеләрен билгеләп. Üzülgən qıllar hikayəsindən üzük. Ул кичне фронттан айрыша күңелсез хәбәр килде. Күземә йокы кермәде. Ниндидер ташландык бер сарайда бер күдән һәм авыр уйлардан йоклый алмый газапланып ятканнан соң урамга чыктым. Урам буш һәм тын иде. Үз-үземне кая куярга белмичә, ашынып, тротуар буйлап киттем. Патрульләр берничә мәртәбә туктатып, пропуск сорады. Күпме йөргәнмен, хәтерләмим. Ничектер тар гына бер тыкрыкка барып чыктым. Шунда кинәт тынып калдым. Каяндыр әкрен генә, зәгыйф кенә булып скрипка тавышы ишетелә иде. Башта мин кулакларыма ышанмадым. Саташам дип торам. Безнең ки бит бу. Татар көе. Әллүки
Мин аның әкрен генә, зәгыйф кенә чыккан моңы агышына бирелеп, дөньядагы барлык нәрсәмне оныттым. Берничә минут шулай басып тордым. Көй берничә тапкыр кабатланды. Ул һәр юлы үзенең һәр авазы белән мине биләгәннән били барды. Мин ниндидер эчке көчкә буйсынып, аны эзләп, ишек алдына кереп киттем. Ләкин ул анда мин кергәч кинәт югалды. Яңадан урамга атылып чыктым. Инде ул урамда ишетелми иде. Югалды, дидем мин өметсезләнеп. Югалды. Юк, югалмаган икән. Ул яңадан яңгырый башлады. Шуның белән, хөрмәтле милләттәшләр, диктант тәмам. Филис, бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә язуыгыз өчен. Шулай ук безнең белән меңләгән кеше хәзерге вакытта онлайн форматта әлеге диктантны язды. Филис Кахиров безнең чит илләр өчен махсус әзерләнгән диктант текстын укыды. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле милләттәшләр, игътибарыгыз өчен. Инде тиздән киләчәктә, Алла бирсә, сезнең белән күрешеп, сабан туйларда, концертларда күрешергә насыйп булсын. Бәлки мин сезне шул вакытта тагын бер утыртып диктант яздырырмын. Рәхмәт сезгә. Әлегә инде язылган диктантларны җыеп алабыз. Рәхмәт. Быел 5-нче тапкыр дөнья күләм белем тикшерү татарча диктант акциясе узды. Һәр теләгән кеше туры эфирга кушылып, кунаклар белән, безнең белән диктант яза алды. Диктантларыгызны хәзер үк экранда күрсәтелгән номерга җибәрә аласыз. Эшләрегезне безгә юллаганда телефон номерыгызны, исем, фамилиягызны һәм код сүзегезне дә өстәп куярга онытмагыз. Диктантларны татар теле белгечләре тикшереп, нәтиҗәләрен diktant.tatar сайтында хәбәр итәчәкләр. Татарча диктант акциясе шуның белән тәмам. Рәхмәт безнең белән булуыгыз өчен. Туры эфирны тәмамлыйбыз. Сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова идем. Сау булыгыз.